Сәлем, минем исемем Фәридә Ибрахимова. Мин Яңа Йолдыз проектының 3-нче сезон җиңүчесе, Ялкын журналында кунакта. Рөстеңне әйткәндә, аерма бардыр дип уйлыйм, чөнки минем хәзер көн ритмы да, режимым да үзгәрде. Хәзер инде минем мәктәптән тыш, башка шөгыльләремнән тыш, инде хәзер минем Казаннарга йөрү, концертларда күбрәк чыгыш ясаулар өстәлдә һәм мин аңа бик каты да шатмын. Әлеге проект минем йөрәгемдә зур урын алып тора, дөресен әйткәндә. Беренче чиратта ул курыкмаска, үзеңне ничек сәхнәдә тотырга өйрәтте. Вокал дәресләре дә кирде бит инде безгә. Аннары менә безнең остазларыбыз үзләренең тормышларында булган төрле ситуациялар турында сөйләделәр. Аларда бик мөһим урын алып торалар дип уйлыйм. Үземә мин түземлек һәм сабырлык хиссе алдым дип өметләнәм инде. Белмим, ничек җәлеп иткәнемдер, ничек иттереп җәлеп иткәнемдер. Менә инде кастинг вакытында жюри әгъзаларына инде килеп баска җырымны башкаргач, алар инде үз бәйләрен биргән вакытта да инде шундый матур җылы сүзләрдән соң инде нәрсә эшләргә белмәдек, дөресен әйткәндә. Зөлфат абый инде ул менә минем полуфиналдагы чыгышымнан соң да инде теге жюрилар иң матур шундый бәйләрен биргән вакытта сөенеп торды. Инде мин аңа карап сөендем инде. Белмим, бәлки берәр характерда булган берәр җиремдер инде, берәр нинди, белмим. Проектта минем остазым Зөфәр абый Хайретдинов иде. Аның «Моңаймагы шымыртларым» исемле җырын башкаруы ул минем өчен бик олы җаваплылык булып чутланды. Һәм дә инде әйтеп киткәнемчә, ул безнең менә командабызга үзенең тормышындагы булган төрле вакыйгалар турында сөйләде. Менә ничек менә шундый олы конкурслар ди, яки менә шундый зур тамашачы, күп залы тамашачылар өчен чыгыш ясыйсың ди, менә ничек үзеңне тотырга, ничек дулкынланмаска, ничек менә шундый вакытта башка әйберләр турында уйлап, ничектер булса да уеңны башка җиргә юнәлтергә икәнлеген ул безгә өйрәтте. Бик яхшы кеше, бик яхшы музыкант, композитор, җырчы. Без полуфиналга бит инде чыгыр алдыннан сәхнәгә безнең инде шундый менә съемка процессы булып алды дип әйтсәм дөрес булар. Ул вакытта Зөфәр абый миңа һәм һәрбер катнашучыга инде үзенең теге наставленияларын әйтте дисәк тә була. Миңа ул Фәридә, бу җырыңны инде башкарып чыксаң, менә димәк, син инде настоящий җырчы дип инде теге шундый, ул бит инде бу җыр. Мин менә чынлап әйтәм, ул җырны теге миңа тәкъдим иткәч, мин дөресен әйткәндә бик каты куркып калган идем. Чөнки ул җырны безнең эстрадада инде Ришат Төхвәтуллин башкарган, ул аны бик матур иттереп җырлаган иде. Һәм анда төрле мелизмнар бар. Ничек инде мин аны җырлыйм, ничек матур иттерергә аны. Менә инде ул бик җаваплы, бик шундый җиңел дип әйтмәсем инде, менә ошап китте инде ул миңа, ул җыр миңа менә шул әйдә син булдырасың диюе, менә теге менә шундый сүзләре истә калды минем. Иң авыры ул менә бу бит инде менә этаплар арасы да теге бик тиз барды дип әйтсәм дә дөрес булыр инде. Менә анда бит инде теге җырны да үзләштерергә кирәк иде. Ул бит инде яңа җырлар менә мин менә бәлки әле ишетмәгәндә җыр да булыр дип тә уйлаган идек инде. Менә ул инде теге педагоглар белән дә шөгыльләнү, аннары үзеңә образ эзләү. Безгә әлбәттә бу проектта бик каты булыштылар инде бу бөтен әйберләр белән дә. Аннары инде авырлыклар ул
менә жюрига ошармы синең чыгышың, үзең канәгать каласыңмы син ул чыгышыңнан? Менә ул да бит бик мөһим фактор. Ул бит инде синең менә өйрәнгән, күпме менә тырышасың бит инде барыбер, репетициялар ясыйсың. Менә ул бит инде теге тамашачыларга, жюри әгъзаларына ошаса, ул бит инде күңелеңә дә мой булып ята дип әйтәм инде. Менә әле менә кастингка килгән көнне дә әле менә мин үземә күп кенә дуслар таптым. Әле алар һаман да төрле социаль челтәрләрдә минем чыгышларымны, мин аларның чыгышларына теге лайклар куябыз дип әйтәме соң инде, комментировать итәбез. Шундый яхшы кешеләр иде менә минем белән бу проектта, шундый ярдәмчел, бернинди дә теге көнләшүләр, ниләр юк, без бер-беребезгә булыштык дип әйтсәм дөрес булыр. Һәм дә алар инде настоящий артистлар. Аларның инде менә хәзер проект вакытында да инде бик каты яратканнардыр дип уйлыйм аларны. Белмим ансын. Дөресен әйткәндә, әле бит менә Лина Арифуллина сәхнәгә чыккач та бит менә һәрбер жюри әгъзасы инде үзенең сүзен әйтте инде финал ахырында. Һәм дә инде менә Лина Арифуллина үзенең сүзен әйтә башлагач, мин менә көтмәгән идем дә менә хәзер кем җиңүче икәнен әйтерләр дип. Ул монда минем җиңү турында әйтә, мин инде теге шок катам, дөресен генә әйткәндә, гелдә менә уйламаган идек. Ул бит инде менә әле менә Илнат белән чыгыш ясаганнан соң булды, Аллага шөкер, барысы да ничек без планлаштырган шулай килеп чыкты дип инде теге әйттем дә инде мин менә гелдә көтмәгән идек, бик шундый шоковый состояние булды инде. Мин анда шатлыгымнан нәрсә эшләргә белмәдем, нәрсә уйларга белмәдем. Әле бит анда сүз дә әйтергә кирәк. Бит ул сүзне теге ничаклы кеше утыра, сине бөтен кеше телевизордан карый яшаганнар, аны бит менә татар телендә матур иттереп әйтергә барлык кешегә рәхмәт әйтәсем килде менә шул моментта. Жюри әгъзаларына, тамашачыларга, ул көнне тамашачылар да шундый менә кабул иттеләр. Һәрбер дуэтны, һәрбер җырчыны менә шулай кабул иттеләр дип уйлыйм. Ул да бит бик мөһим әйбер минемчә. Киләчәккә планнар бар инде, алар инде финал ахырында әйтелгәннәр иде, нәрсә көтеләчәген. Инде түземсезлек белән көтәбез менә яңа концертларны, фестивальләрне дигәндәй. Һәм дә инде алда нәрсә булыр, Алла берсә күз күрер. Бар да яхшы булыр дигән өметтә. Безнең һәрберебезгә дә инде сәхнәгә чыккач бирделәр диплом финалиста. Чәчәкләр, шундый матур чәчәкләр иде безгә. Менә инде җиңүчегә сертификат бирелде. Ул инде Барс Медиа белән контракт дип әйтик инде. Анары инде халыкара татар җыр фестивалендә катнашырга 17 декабрьдә була, килегез. Анары ул инде үзеңнең җырыңны яздыру, аны төрле радиода, менә ТНТ каналында ротациялау, аңа клип төшерү. Менә шундый күп кенә инде бүләкләр, инде ул бик зур бүләкләр дип уйлыйм инде мин. Һәм менә дөресен әйткәндә бик шатлыклы бүләкләр булып чыкты бу. Әлбәттә артты. Иң күбе инде ул социаль челтәрдә, әлбәттә. Әле социаль челтәрдә генә түгел, инде менә укучыларым да инде дәрескә кергәч бөтенесе дә шул турыда гына сөйләшәләр. Укытучыларым да минем шәһәремдә, Мамадыш шәһәрендә инде ул турыда белгәннәрдер дип уйлыйм. Бик җылы, бик кайнар, матур теләкләр юллыйлар. Төрле менә төбәкләрдәге кешеләр, инде аларга да зур рәхмәт. Алар бит әле мине белмиләр, шундый менә бәя биргәннәр өчен миңа. Ул бик менә күңелгә бик рәхәт инде андый сүзләрдән соң. Тыйнак микән белмим, иногда минәрсез. Жюри әгъзалары алай тыйнак дип әйткәннәре. Мин инде дөресен генә әйткәндә теге кастинг вакытында шундый менә дөрләп торган Ак-Тушамай дигән җырны җырладым. Анары инде яраткан җырчым Пелагеяның җырын башкардым. Аның җырлары шундый менә күңелгә үтеп керә торган мәгънәле җырлар,
бәлки шуңа күрәдер. Анары сәхнәгә чыккан вакытта да инде алар әйттеләр, менә инде теге күреп торабыз дип. Менә шулай дип уйлыйм инде. Белемем, һөнәрем буенча мин биология һәм химия укытучысы. Ләкин җырларны мин бер кайчан да калдырганым юк. Алар минем өчен кислород кебек. Мин җырларга бик яратам. Сәхнәсез дә тора алмыйм. Шуңа күрә алар минем тормышымда менә бик зур урын алып торалар. Андый уй бар иде, менә 11 классны тамамлаган вакытта. Менә мин инде теге мин барыбер җырсыз тора алмыйм, ул минем янымда булачак дип уйлап инде шундый уй белән бит инде йөрдем. Менә чыгарылыш сыйныфларында инде мин теге биология фән ошаткачта дип әйтим инде йөри башладым. Мин үземнең биология укытучысына Нәркиза Вагизовнага инде экзаменнарга, имтиханнарга әзерләнергә. Инде ул вакытта инде ул бөтен вакытын жәләмичә минем белән утырды. Инде анда бәйрәмнәрме, юкмы, менә күп вакытын минем белән үткәрәдер. Һәм дә инде менә аңа да карата мин инде биологиягә кереп киткәнмендер дип уйлыйм. Чөнки ул бик кызыклы предмет. Әле бит барсы да башланып кына китте дисәм дөрес булыр. Мәктәп ул яктан инде дөресен әйткәндә шатланды минем җиңүемә. Һәм дә инде мине поддержать итте. Аның өчен мәктәбемә зур рәхмәт. Инде ике яктан да җаен табырбыз дигән өметтә, Алла буерса, иң мөһиме тырышлыктыр дип уйлыйм инде мин. Иң мөһиме тырышлык һәм дә инде саулык, сәламәтлек. Алар булсалар, барсы да яхшы булган өметтә. Андый бары безнең момент. Мин теге елны ел укытучысы конкурсында катнаштым. Именно педагогический дебютта. Һәм дә инде анда дәрес күрсәтергә кирәк. Мин инде теге үзем җырларга яраткач, безнең бит дәрес этаплардан тора. Мин инде теге отдых физминутка вакытында балаларга менә мәктәптә булган, мәсәлән, безнең берәр теманы инде современный җырга әверелдереп, аның сүзләрен безнең темага багышлап, шулай без әзрәк биеп алабыз. Һәм дә инде ул балаларга бик ошый. Ул сорауга мин әле җавап бирергә әзер түгел. Берәйберне әйтәм, мәктәпне мин бик яратам. Минемчә, менә тырышсаң, барсы да булыр дигән өметтә, иң мөһиме менә ялкауланмаска кайбер вакытта була инде ул. Һәрбер кешедә дип уйлыйм. Менә тырышсаң, җиңеп чыгарбыз дип уйлыйм. Алла бирсә, барсы да килеп чыгар дип уйлыйм. Гаиләдә мин үзем генә, ләкин минем инде племянникларым, апаларым бик күп, Аллага шөкер. Без әнием белән яшибез. Музыка әнием җырларга яратадыр, әтием җырларын тыңларга яратадыр. Менә радиодан берәр җыр тыңласа, әйдә кызым, менә моны җырлап карамыйсыңмы дип әйтә иде. Менә шулай киткәндер дип уйлыйм. Аннары безнең өйдә инде теге магнитофон эченә куела торган кассеталар бик күп иде. Инде ул безнең өйдә дә күп юктыр инде ул кассеталы. Менә шуларны тыңлап, үземне шул кассеталарга яздырып инде. Менә шулай килде инде. Хәзер минем анда көн сайын stories, көн сайын публикация дисәм дөрес булыр. Мин менә берничә ел элек бик шундый активный пользователь дип әйтсәм дөрес булыр иде. Менә хәзер теге эш белән дә булгач инде бик үк вакытта күп түгел, ләкин мин бу ситуацияны үзгәртермен. Музыка буенча мине әлбәттә менә башка кешеләрнең чыгышлары бик каты илһамландыра. Менә төрле җырчыларга игътибар итсәң, инде менә аларның чыгышларын карап, ой, ничек матур җырлый дип теге менә шундый менә зависть белән түгел, менә сокланып, алар кебек менә төрле кайбер җирләрдә теге мелизмнан да аласым бит инде. Ансы да була, шуларга карап тагын да яхшырак җырлыйсы килә. Инде мәктәптә әйтсәк инде, ул менә балаларның дәрес аңлаулары, аларның менә бәя бирүләре, теге рефлексия дип әйтсәк дөрес булыр. Менә аларның тагын да менә башка дәрес турында теге сораулары үзләреннән чыккан. Менә аларда инде
котырак тагын күбрәк эшлисе килә башлый. Татар эстрадасыннан инде мин бүтән җырчыларны да таныйм, беләмдер дип уйлыйм. Безнең җырчылар бик күп. Инде мин менә бөтенесен дә теге алып әйтмим инде. Менә миңа татар халык җырлары бик ошый. Мин аларны башкарырга да яратам. Рус публикасыннан, рус җырчыларыннан инде менә минем яраткан җырчым ул дөрестән дә ул минем Пелагея, Земфира һәм инде башка җырчылар бардыр дип уйлыйм. Менә күп борчылу, менә ул теге курку бар инде әзрәк, теге менә излишне борчылу дип әйтимме соң инде төрле ситуациялардан. Аннары менә теге нәрсә уйларлар дигән әйбер дә бар бит инде менә шул. Алардан бәлки менә хәзер арынып булыр дигән өметтә. Мин ачык күңелле, ярдәмчел һәм сәләтле дип уйлыйм инде үземне. Мин әле укытучы гына түгел, әле мин шахмат түгәрәгендә алып барам, һәм дә инде безнең мәктәптә волонтер движениесе эшләп килә, Индиго. Анда безнең яраткан балаларыбыз катнашып йөри.